Хәерле көн, Дөнья студиясе әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Тиздән Бөтендөнья татар яшьләренең җиденче форумы булачак. Шул уңайдан без бүген түгәрәк өстәл артына җыелдык. Ә сөйләшүебез татар гаиләсе, катнаш гаиләләр турында. Бүген безнең тапшыруыбызда Бөтендөнья татар конгрессында эшләүче Гөлшат, Зөлфия, Булат һәм Кытайдан килгән милләттәшебез Рифкать. Һәм инде без бергәләшеп менә шушы безнең матур сыйфатларыбызны татар гаиләләрендә сакланган катнаш гаиләләрнең проблемалары турында да сөйләшербез. Һәркемнең үз фикере бар, яшьләребез актив. Хәерле көн. Хәерле көн. Барыбызга да. Әйдәгез, шуннан башлап китик әле. Менә татар гаиләсе нинди булырга тиеш ул? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш татар гаиләсе? Татар гаиләсе инде беренчедән инде без мөселман буларак иманлы ислам динебездә. Чөнки инде ислам дине татар гаиләсенең нигезе дип беләм. Чөнки менә бездә 2 гасырдан артык Кытайда яшәүче татарлар, шунда Кытай һәм башка халыклар арасында яшәсәк тә, безне менә татарлыкны саклап калуда иң төп роль ислам дине дип беләбез. Чөнки гаиләдә бисмиллах белән ашау, менә олыны олы итү, кешене кеше итү, менә алар барысы ислам дине нигезендә бара. Милләткә булган мәхәббәт, тугрылык, әти-әниеңә, туган җиреңә. Менә шуңа күрә һичшиксез, беренче чиратта үзебезнең ислам дине белән иманлы гаилә булырга тиеш. Аннан соң инде үзебезнең ата-бабаларыбыздан килгән йолаларны дөрес үтәү һәм җиткерү балаларыңа, шул ук өлкән кешеләр булган мөнәсәбәтләрдә, әти-әни белән булган мөнәсәбәтләрдә, күршеләрең булган мөнәсәбәтләрдә милли мохит булдырырга кирәк гаиләдә. Шуннан гына ул аннан соң менә без татар гаиләсе, без татар икән дигән буыннан буынга күчә дә, и кая яшәсәң дә ул югалмый. Әйе, менә Һәм инде шуңа өстәп әйтәсем килә, иң беренче чиратта инде ул менә татар милли дибез бит инде һәм никахтан башланып китергә тиештер инде ул. Татар гаиләсе, әйе. Татар гаиләсе никахтан башланып китә инде ул. Һәм иң мөһиме менә шундый сорау бирәләр, никах ул нәрсә ул, традицияме ул, ниндидер гореф-гадәтме ул? Минемчә, минемчә дә түгел инде. Ул канун, закон ул. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән канун ул менә. Иң беренче чираттан татар гаиләсе никахтан башланып китергә тиеш. Әйе, менә Гөлшат, син әйтергә теләгән, теләгән фикерең? Шул никах темасына киткәч, менә Рифкать тә әйтеп узды, гаиләнең нигезе дингә бәйле дип, чыннан да шулай. Хәзер бүгенге көндә без катнаш никах проблемасын бит инде еш күрәбез. Катнаш никах ни өчен арта микән дигән сорау туа. Һәм бу иң беренче чиратта гаиләдән киләдер. Катнаш никах инде ул тарихка күз салсак элек тә булган. Мәсәлән, егерменче йөз башында Гаяз Исхакыйның Ул әле өйләнмәгән иде әсәрендә без аны ачык күрәбез, Шәмси белән Анна өйләнешүен. Һәм ни өчен менә хәзер шулай катнаш никахлар артты микән дип уйлаганда, чыннан да иң беренче гаиләдә дини тәрбия, милли тәрбия җитеп бетмәүдер дип аңлыйбыз инде. Менә мин дә килешәм менә әйтеп узган барлык сүзләр белән дә. Чынлап та безнең менә тарихчыларыбыз да әйтә бит инде, Казан ханлыгы алынганнан бирле безне милләтне милләт итеп саклаган төп фактор ул дин дип. Һәм бу фикерләр белән дә килешмичә булмый. Әлбәттә, менә безнең менә дүртебез дә фикер әйтте бит, һәрберебезнең фикеренең нигезендә шушы ислам дине, ислам кануннарына нигезләнеп корылган гаилә генә шушы татар рухлы, татар телле гаилә булып яши ала дигән фикер, шулай бит? Һәм инде менә гаилә булып, ике яшь бергә кушылып, никах укытып гаилә корып җибәрә икән, әлбәттә, гаиләдә балалар туа. Ә инде менә катнаш гаиләдә туган балалар кем булып тәрбияләнергә тиеш? Әни ягыннанмы, әти ягыннанмы? Менә ничек уйлыйсыз? Рифкать, сиңа күбрәк, син бит инде Кытайда туып үскән кеше, катнаш никахлар сездә күп. Татарлар, кытайлар, уйгурлар, казахлар. Менә ничек яшисез? Сездәге татарлыкны ничек саклап кала аласыз? Менә шундый катнаш гаиләләрдә. Катнаш гаилә дигәндә, әлбәттә, ул инде без яшәгән илдә, Кытайда һәм тулаем әйткәндә уйгурлар күпләп яшәгән Синҗаң уйгур автоном районында инде ул хәлдән кашып булмый. Чөнки ул инде без инде Кытайда да сибелеп яшибез. Әйе. Анда да бер үк шәһәрдә түгел. 5000 татар 5000 татар Кытайда таралган. Кытайда да таралган ул. Кемдер башка шәһәрдә, кемдер районда, кемдер авылда дигән шикелле, әйеме? Һәм безгә бик якын халык буларак, уйгурлар, казахлар мәсәлән, Без алар белән бер диндә, ислам динендә. Һәм телләребез охшаш, төрки тел буларак, без уйгырлар белән бер-беребезне аңлыйбыз да, әкренләп сөйләшә башласак. Шуңа күрә аларның менә бу тормыш көнкүрешләре, йолалары безгә бик охшаш, якын килә. Шуңа күрә үзеңнән үзең ул халык белән ничектер бер итеп хис итә аласың ул мохиттә. Шуңа күрә менә бергә алар белән яшәгәч, мәктәптә бергә укыгач, ул үз кешең шикелле тоела да, менә алар белән мәхәббәтләшү, гаилә кору инде ул үзеннән-үзе шулай табигый хәл шикелле бара. Монда гаилә мәсьәләсенә килгәндә, инде бездә дә бар шул ук катнаш гаиләләр, уйгырлар белән, казах милләте, кыргызлар белән, кытай милләте белән. Бөтен татарны күз алдыма мин әйтә алмыйм, инде мин белгән, таныган кешеләр арасыннан әле кытайлар белән өйләнешкәннәр бик сирәк. Бик сирәк. Менә син әле өйләнмәгән, син кем, нинди кыз алыр идең? Нинди кыз белән, кайсы милләт кызы белән гаилә төзер идең? Әлбәттә инде, теге күңелдә инде татар милләте булсын дип шулай телим инде Ходайдан һәм шулай булуын өметләнәм дә. Амин. Чөнки әти-әнидән дә шундый боерык инде, олылар, өлкән кешеләр шулай әйтеп тора. Менә ул кеше үзеннән тора дип беләм мин. Кайбер гаиләләрдә, уйгыр татар гаиләләрендә, мәсәлән, ана кеше татар була икән, ул милли җан була икән, ул баласын татар итеп тәрбияли ала. Шул ук телне өйрәтеп, әз-мәз җырларын, йолаларын өйрәтеп, татар итеп тәрбия ала. Ә мәсәлән, әти дә кеше була икән, атасы татар, әнисе уйгыр була икән, әгәр дә синдә милли хис, милли аң була икән, татар итеп тәрбия аласың. Шул ук егетләр, кызлар бар, менә катнаш гаиләдә үскән бездә. Менә дигән татарча да сөйләшә, уйгырча да сөйләшә, ике телне дә, ике мәдәниятне дә белә. Ә кемдер теге битараф икән яки исе китми икән, ул инде үзеннән үзе уйгыр баласы, уйгыр кешесе булып үсә. Яки казах булып үсә. Менә иң зур проблема, иң борчыган проблема нәрсә бүгенге көндә катнаш гаиләләрдә дип уйлыйсыз? Нәрсә, нинди мәсьәлә? Миңа калса, менә исем кушу мәсьәләсе килеп баса. Иң беренче. Әйе, татар, татар кешесе мисал өчен һәм урыс кешесе милләтендәге кеше һәм менә исемен ничек кушырга? Менә бу очракта ниндидер Шунда ук талаш, шунда ук башлана да инде миңа калса, теге теге әйтәләр бит инде әле олылар да, әти-әниләр дә әле мәхәббәт булган чакта ул проблема бик сизелми дип, ләкин тора-бара яши башлагач инде ничек җирләү кешене ахырда инде Никах та шуның Никах та шуның белән бәйле. Керүме? Әйе, мәчеткә барумы? Бит инде. Дини бәйрәмнәрне ничек нитү, оештыру, үткәрү. Менә әле бер көнне сөйләшеп утырабыз. Шундый зур машина, туй машинасы, зур, озын. И язылган поздравляем Ләйсән һәм Ләйсән и Антон дигәннәр. Менә бу гаиләдән кем тәрбияләп, кем үсәргә һәм кайсы телдә сөйләшә торган бала буларга тиеш инде. Хәтта колакка да колакка да ятмый торган, туры килми. Әйе. Һәм исем кушу дигәннән, менә иң аянычлысы да шунда, мәсәлән, Ләйсән һәм Антон дидек, кызлары туа ди, Равилә Антоновна дип әйтергә, мәсәлән, алыйк, матур түгел дип, ул балага инде Вероника Антоновна дип кушачаклар инде. Кушачаклар. Ул иң аянычлы хәл. Барыбер урыс булып. Мин менә, минем фикерем буенча, мин нәрсә өчен менә әгәр дә мин күрәм икән, татар җегетенең хатыны башка милләттән, мәсәлән, татар кызының ире башка милләттән була икән, минем шундый кызгану хисе туа. Бу менә бу ике бала яши-яши алар бит олыгаялар инде. Ну, кемнедер бәхетсез иткән сымак тоела миңа. Менә ир хатыннымы, хатын ирнеме, барыбер теге дини йолалар барлыкка килә башлый бит инде, бит. Башка милләтнең үз йолалары, башка халыкның үз гореф-гадәтләре, менә шулар инде гаиләдәге теге аңлашылмаучанлыкны китереп чыгарырга мөмкиндер. Һәм тагын бер нәрсәгә тукталасым килә. Әби тәрбиясе. Менә элек-электән татар гаиләләрендә шулай яшәлгән: балалар, әниләр һәм әбиләр. Менә баланы әбиләр тәрбияләгән, шулай бит инде. Әби инде ул җиренә җиткереп, догасын да, йоласын да балага җиткерә килгән. Менә сезнең фикер. Бу бик әйбәт, бу бик кирәк. Мин үзем дә, гомумән, минем кызымны да хәзер дәү әни янында инде ул минем кызым да. Шуңа күрә ул менә гомумән борынгыдан килгән шәҗәрәне дә ул аңа тапшыра. Бөтен борынгы йолаларын да ул аңа тапшыра. Гомумән, мин белмәгән нәрсәләрне күп бит инде әниләр алар үз, үз тәҗрибәсе белән. Бу кирәк, дәү әни белән дәү әти янында булу бик кирәк балага. Һәм инде менә яшьләр арасында хәзер шундый сүз китте, кайберсе: "Мин әби белән үсмәдем, белмим." Бу аклану түгел, әгәр әбиең, бабаң юк икән, аны әтиең, әниең җиткерергә тиеш. Менә ул мәсьәлә дә бар. Булат, менә син әби белән үскән кеше. Мин әби белән үскән, мин балалар бакчасына йөрмәдем. Мин чынлап та бик рәхмәтлемен, чөнки бөтен иң беренчедән хәтердә калганнар урманга барып, себеркеләр җыеп, теге мунча себеркеләре ясап, алмалар җыеп, менә шундый табигать белән инде элемтәгә керергә, табигать белән элемтәгә керергә өйрәтте дисәм дә дөрес булыр, ялгыш булмас. Хәзерге заман балалары аларны белми. Әйе, хәзерге заман Белми, белми хәзерге. баласы өчен инде ул әлбәттә теге ят. Сез бит әле хәзерге заман баласы, менә сез бит әле Менә без- яшьләр, сез бит хәзерге заман балалары. Бәлки без монда җыелганнар белергә, өйрәнергә тырышабыздыр инде без менә ничектер. Ул әйтмәкче, хәзерге 10-15 яшьтәге балаларны Әйе, күз менә алып хәзерге әйтсәң, әйе, ул үсеп без, килүче, ул әйе. бездә дә шул дөньяда бер үк шундый алгарыш, теге техника, электрон, мәсәлән, Интернет, интернет заман, ул бездә дә шул айфон, ук, әйе, айпад. керәсең, менә кечкенә генә энекәш, сеңелкәшләрең телефон, айфонда утыра, айпадта утыра, бөтенесе сөйләшү юк, аралашу юк, уеннар юк, мәсәлән, без балачакта уйнап үскән, әле кичә генә шикелле, менә бер 10-15 еллык, ә хәзер ул уеннар юк. Уйнамыйлар. Алар белмиләр дә аны. Китап укымыйлар. Китап укымыйлар. Мультфильм карыйлар һәм әле мультфильмнарның да менә үзебездә әзерләнгәннәре түгел, ә чит илдә эшләнеп, тәрҗемә ителгәннәрен карый бала чагада, шулай бит? Әйе. Аннан менә Начар тәрбия бирә торган мультик. Әйе. Без кечкенәдән баштан балалар бакчасына әзерләнәбез, аннан мәктәпкә әзерләнәбез, шулай итеп тормыш дәвамында нәрсәгәдер әзерләнәбез. Без менә хәзер яшьләр, без инде яхшы әти-әниләр, аннан белдекле, оныкларны өйрәтә алырлык әбиләр булырга да, бабайлар булырга да әзерләнеп, үзебезне Әлбәттә. әзерләргә кирәк инде. Әлбәттә. Шулай дип уйлыйбыз. Теләсәң, теләмәсәң качып булмый менә ул Качып, әйе. ниләрдән. Әгәр дә iPad белән мәсәлән шул ук техниканы җыеп аласың, ул ничектер кешеләрдән артта кала шикелле. Заманадан. Замандан артта кала ул, яңалыклардан артта Әйе, кала. артта да каласы Артта да килми. каласы да Әйе. килми, әйе. Менә шуңа күрә менә бу заман шартларында ничектер милли тәрбия алып бару ул менә бик авыр да. Авыр хәзерге да, көндә ул. җаваплы да. Җаваплы да ул, әйе. Һәм кирәкле дә эш. Бик нык тора инде, әти-әнидән тора дип Моңа уйлыйм. шартлар да булдырылган бит. Сайтларга керсәк, без тәрбияви сайтларны карый алабыз шулай. Әйе. Хәзер инде татар телендәге мультфильмнар, рус Әйе, дөнья керә мультфильмнарны башлады. тәрҗемә итәләр менә. Ни өчен интернеттан баш тартырга кирәкми? Бары тик аны яхшы Яхшы кулланырга, юнәлешкә әйе. генә барырга кирәк. Әйе. Кадерле дуслар, бик зур рәхмәт сезгә. Әле бу безнең сөйләшүебезнең башы гына, әлбәттә, моның дәвамы булачак. Менә Дөнья студиясенә җыелып, шушы җиткергән матур фикерләрегез өчен, киңәшләрегез өчен, аралашканыгыз өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Хөрмәтле Дөнья студиясен караучы милләттәшләребез, бүген безнең Дөнья студиясендә Бөтендөнья татар конгрессында эшләүче хезмәткәрләр Гөлшат, Зөлфия, Булат һәм Кытайдан килгән милләттәшебез Рифкать булды. Ә безне яңа очрашулар көтә. Киләсе очрашуларга кадәр. Мин Гөлназ Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.